Она уже мне в рот сует микрофон свой. Күттеңе кіре тұрған қыз бұл, честно айтамын. Сразу айтқан, ё. У них всегда вечно урон yok. Достар, сәлем. Біз бүгін хайп үзәгендә булган иң популяр артистларның берсе Эльмира Нагимова концертында. Шираттагы сәхнә арты чыгарылышы безнең белән булыгыз. Киттек. Эльмира, сәлем. Сәлем. Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Менә ни өчен пирамида? Сине дә уникс яратмыйм инде. Юк, уникста урыннар юк. Пирамидада бер көн буш булды. Кемдер отменять иткән ахыры. Уникста вечно урын юк. Пирамида бит кыйммәтрәк. Пирамида кыйммәтрәк. Ну, мы можем себе позволить. Ну, Аллаһка шөкер. Менә быелгы продюсерың синең Гөлназ Сафарова. Син анчык ошадым аның белән эшләү. Продюсер түгел инде, сценарист, режиссер, бик ошады. Сер булмаса ничә сумага? Миңа скидка ясады, шуңа күрә әйтмим. Булай бик бәя. Син яшь кызларны яратасыңмы, или милфларнымы? Блин. Походу милфы. Юк, яшьләре дә әйбәт, милфалары да шәп. Барысы да әйбәт инде. Синең уйлавыңча, димәк, кызлар күтләрен куярга тиеш түгелме? В купальнике. Минем хатыным булачак, кызым хатыным күтен куйган булса, интернет чиктәләр. Наверное, ул минем хатын кыз булмас иде. Biz бүгенге концертта синең фотода булган ир кешене эзлибез. Инде ике кешене карадык, әлегә ошаган кешеләр юк. Эльмира Нагимовага бар бит әле. Куллар куя картинкалар. Шуны карыйбыз. Так, кем ул? Марат түгелме? Минеке инде, минеке. Юк, Маратка ошамаган. Так, абыйсын карыйбызга. Так, абыйсы әзрәк да. Менә кем ул, әйт әле, ул без белгән кешеме? Юк, әйтмим. Әйтергә булса бит мин аны күрсәттерим, юк әйтмим. Нишләп күрсәтмисең син? Менә шуны әйт әле. Раскрывать иткәч кызыгы бетә. Ул шулай булачакмы? Белмим. Как только так сразу күрсәтермен. Ага, менә син бит инде авыл кызыймы? Соңгы вакытларда авылга кайтканын күрсәтмисең бердә. Честно, часто кайтканым да юк. Миңа әти-әниләр үзләре киләләр конакка. Шундый гайбәт йөри бит инде. Алар күп, шундый гына түгел. Имештер, сез Руслан белән бер-берегез булган концертларда чыгыш ясамый дип инде, бу дөресме? Ясадык без татар җырында, ничек. Менә шул татар җырыннан гына кала инде. Оныттым, ниндидер передачага чакырганнар, көрәшме нәрсәме? Әйдә, Руслан белән әйтем. Тәмле көрәш. Тәмле көрәшме әйтем, пожалуйста, аңа шалтыртканнар Руслан әйткән, юк. Шуңа күрә уйлагыз, кем не хочет. Ул юк инде. Ул юк, ул мине күрәсе килми, к сожалению. Ну ладно. Синең күрәсең киләме? К сожалению дисең. К сожалению түгел инде, ну, миңа барыбер ул. Минем балаларның әтисе, теге, миңа как-то мин аралашмыйм, но миңа барыбер, әллә монда йөрсә дә миңа как-то барыбер. Бер нәрсә канда, бу әйтмим уже, бетте уже все, Аллаһка шөкер. Элек бар иде әлеме? Элек бар иде әле, потому что ул тынычлана алмый иде, мин шуңа кытыра идем. Ул из-под тишка эшли иде бит, ә мин кабынам. Ә хәзер мин просто перестала реагировать шуга. Хәзер язгалыймсың син? Җырлар җибәреп ятам миңа, иртән 6-да, постоянно. Юк, ничек бар әйтем, вот зачем алдаларга? Җырлар җибәрә. Елама, шушы ярысыма, син өзең гаепле, как будто мин теге 6-да җавап ятам. 12-дә генә торам, шуңа күрә. 12-дә карадым. Ну, видимо, хисләнә дә инде җибәрә. Хейтерлар белән ничек синең хәл? Хейтерлар ничек бар, шулай бар инде алар. Булып кына торсын инде. Исәнмесез? Без бүген Эльмира Нагимованың фотографияда кулны тикшерәбез. Күрсәтегез әле кулларыгызны. Өйләнмәгән. Сез түгелме ул алай-болай фотографияларда? Маш синдер. Ничек концерт? Го, шәбиме? Бик шәп. Кулларыгызны күрсәтегез. Аллам, бисмилlah. Бүген эчәргә разрешаю. Рәхмәт. Всем хорошего, давай. Мин кояштыр дигән идем, син бер ут кына икән, өчен кешедер